Әлеге көннәрдә бик кызыклы гына вакыйга булды безнең күзлектән караганда. Менә бар иде оешма Башкортстан татарлары дигән. Безнең белүебезчә, ул оешмага учредительләр булып керәдер бер 17 татар дигән сүз кергән исемле оешмалар. Һәм шушы оешмаларның җыелышыннан башка бу Башкортстан татарлары оешмасының җитди карарлары чыга алмый торган кебек иде. Шуннан өстәвенә безнең кулга кергән иде аларның учредительный договор дигән документлары. Анда теркәлгән инде бер 18 оешма чыннан да. Шушы оешманың бит инде рәисе иде Рамил Бигнов, Рамил Имамгзамович. Аның китүе сәбәпле монда яңа рәис кирәк булды. Шушы рәисне сайлауга аның ул оешманың уставына караганда кворум булыр өчен кирәк иде бер 10 оешма. Шушы 10 оешма тавыш биргән вакытта рәис сайланадыр. Әмма ни өчендер шушы оешмага кергән 17нең 5 оешмасы гына җыелып, беренчедән яңа исем тапкан ул оешмага, икенчедән ул оешмага рәис сайлаган. Менә бу безнең өчен бик сәер һәм бик аңлашылмаган вакыйга булып калды. Без шуңа аптыраштык.